Әгәр адам баласы үз яшәешенә үзе бәя бирергә тиеш булса, алдағы матур бәйрәм иртәсе адресаты үзенең тыйнаклыгы аркасында югары бәя бирергә ашыкмаган булыр иде. Ә менә аның тирәсендәге бар халыкта аның хакында олы хәрефтән кеше дип сөйлиләр һәм бер генә мизгелгә дә ялгышмыйлар. Сүзем Яңа Зимница авылында менә инде ярты гасыр гомер кичерүче якташыбыз Римма Зәкәрия кызы Халикова турында бара. Бүген ул үзенең алтын юбилеен каршылый. Әлеге матур гомер тантанасы белән ихластан аны беренчеләрдән булып яраткан балалары, кызы Гүзәл, улы Илгиз, тормыш иптәше Алсу һәм оныгы Кәрим котлыйлар. 50 яшь. Бүген үзебез бер мәл уйланып, аптырап калдык. Шундый яшь, шундый Гүзәл әниебезгә 50 яшь туламыни инде? Юк, бу сиңа күп яшь дип әйтүебез түгел. Ләкин безнең өчен вакыт чак кына сиңа 30да сыман тукталган. Әмма бүген инде аңлыйбыз, кадерлем. Кәримеңне кулыңа аласың да, шул чак иң бәхетле кешегә әверләсең. Балаңның баласы балдан да татлырак дигән сүзләрнең мәгънәсен хәзер генә аңлый башладык. Әйтергә кирәк, әниебез гомер барышында җырларда җырланган, бик сагышлы һәм моңлы кичерешләр үткәргән. Бик иртә пар канатын, Газизәткәебезне югалтып, ул 2 баласын безне кулында тотып кала. Ләкин аның көчле рухы, таң калырлык сабырлыгы безне аяк өскә бастырырга ярдәм итә. Олы тормыш юлына чыгарып, бүген инде ул оныгын үстереп яши. Әниебез гомер буе барына риза булды. Шуңа күрә аны 2 яклап туганнары да үз итеп ярдәм иттеләр. Кадерлебез, рәхмәт сиңа барысы өчен. Әгәр гомер барышында ялгыш кына үпкәләткән булсак, гафу ит. Йокысыз көннәрең, борчуда үткәргән төннәрең өчен башыбызны иеп алдыңда рәхмәт әйтәбез. Син олы хәрефтән әни безнең. Кулларыңнан синең үбеп алып, килә иңнәреңнән кышасы. Синең туган көнең хөрмәтенә күкләргә дә әзер очасы. Әниләрнең хакы бигрәк олы. Без аңлыйбыз моны, сөеклем. Шуңа күрә теләкләрне эзлибез иң татлысын сиңа, кадерлем. Ниләр генә сиңа теләсәк тә, нидер җитми кебек тоела. Нишләп бүген Газизәнкәебез күзләреннән яшьләр коела? Син җылама, матур елмай әле. Син елмайсаң, җиһан шатлана. Безнең күңелләр дә сиңа карап, Газизыбыз нык канатлана. Гомерләрең синең озын булсын. 100дән артык яшәгәнкәебез. Янәшәңдә синең шуның кадәр бергә булсын иде, әбекәебез. Хөрмәтле Римма Зәкәриевна, алтын юбилейда алтын тәхеткә утырырга лаеклы сез. Моның беренче сәбәбе тәртипле килеш үскән алтын балаларыгыз. Аларның беренче музыкаль бүләген кабул итегез. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарын, кайтыр юллары гына көсын, туган йортыма илткән, әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Капкалар кала ябылып, капка төпләре ширем, киткәндә ярты күңелне
Каршында көткен сагынып китеп барамла сагынып кайтам барын кочагыма жыя-жыя бәхет чакырымнарын сагынып китеп барамла сагынып кайтам барын кочагыма жыя-жыя бәхет чакырымнарын Тәрәзәдән әни карый кочаклап яраннарын шул яраннарга кызыгып әй китеп барганнарын кайтыр юллары гына көтсен туган йортыма илеткән әтиянигә илткән юл иң бәхетле юл икән сагынып китеп барамла сагынып кайтам барын кочагыма жыя-жыя бәхет чакырымнарын сагынып китеп барамла сагынып кайтам барын кочагыма жыя-жыя бәхет чакырымнарын кочагыма жыя-жыя бәхет чакырымнарын Үз балаңның алтын юбилейын каршылый алу үзе бу тормышта ана кешегә олы бүләк. Шундый юллар белән башлана Римма Зәкәрия кызы Халиковага юлланган чираттагы котлау хаты. Бу юлы аны Яңа Зимница авылыннан Газиз әнкәсе Сәгадәт Исмаиловна, Ульяновск шәһәреннән абыйсы Ринат, тормыш иптәше Фәридә, балалары Динара, тормыш иптәше Илмаз, оныклары Амира һәм Алия, уллары Айдар кытлылар. Адәм баласы бакчага чыгып орлык чәчә. Аннары аны карап, яратып, иркәләп кенә үстерә дигәндәй. Балалары да шушы гөлләр сыман ук кешенең тәрбиядә үсәргә тиеш. Аллага шөкер, гомере буе тырышлык куйган хезмәтем бүген җимешләрен бирә. Авыр чагымда да, шатлыгымда да гел янәшә булган алтын алмамның бүген алтын юбилее. Үзе дә инде ул әби статусын йөритә. Ә безнең өчен ул һаман шул ук кечкенә Римабыз. Абыйсы, әтисе һәм мин, барча туганнарыбыз алсу йөзле гүзәл балабызны кечкенәдән үк бик яратып, мәхәббәттә үстердек. Кояшка туйынган гөл сыман ул да иркә назга мулдан тулган иде. Тормыш барышында укытучы һөнәрен сайлап, аны намуслы килеш аклап, бүгенге көнгә кадәр хезмәт итә. Бар яктан да үзен хөрмәтләгән әти-әниләр, укучылар, укытучы хезмәттәшләре аңа рәхмәт укып, яратып, ихтирам итеп яшиләр. Ә безгә килгәндә ул олы горурлыгыбыз булган йөрәк парәбез. Римабыз, кадерлебез, 50 тулды. Бу бик матур юбилей. Бушка гына аны алтын дип атамыйлар. Сөекле кешебезне шушы тантанасы белән ихластан котлап, озын гомер, бала аның хәсрәте күрмичә, күргән авырлыкларының җимешен татып, матур тормыш белән яшәргә язсын дип телибез. Без сине барыбыз да бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Рәхмәт, кадерлебез, безне кайткан саен бик җылы каршы алганың өчен. Синең бу кунакчыллыгың меңләтә саваплар белән әйләнеп кайтсын. Гомерләрнең кадерләрен белеп яшәсәң иде. Римабызны юбилей белән котларга вакыт килде. Ул безнеке бриллиант сыман, эше тышы ялтырый, балалары өчен һаман җанын биреп калтырый. Кызы белән сөйгән улын үстереп кеше итте. Сизмәде дә, мәшәкатьтә гомер көзләре җитте. Карыйбыз да, ышанмыйбыз. Бик яшьсин күренәсең. Оныгыңны күргәч әле бигрәкләр сөенәсең. Котлыйбыз юбилей белән, изге теләк телибез. Әле ярый бу дөньяда Римабыз бит бар дибез. Яннарыңда булмасак та, күңелләр сездә әле. Котлы булсын якыныбызның алтын булган бәйрәме.
Хөрмәтле Рима Закарьевна, туганлык хисе өзелми, матур гомер кичерегез. Газиз әнкәгез озак еллар янәшәгездә терәк булсын. Аларның җыры да сезнең өчен генә яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Жыйылыштык зур бәйрәмгә, 50 яшь бүген сиңа. Борчылмагы öмür үтә дип, әле уртасы гына. Ниләр генә бирсәм дә үз, котлап туган көнеңә. Башым иеп рәхмәт әйтәм синең изге күңелеңә. Ниләр генә бирсәм дә үз, котлап туган көнеңә. Башым иеп рәхмәт әйтәм синең изге күңелеңә. Иркәләп яшисең һәр чак, җил яңгыр тидермичә. Бар канатлы булып яшик, авырлыклар күрмичә. Ниләр генә бирсәм дә үз, котлап туган көнеңә. Башым иеп рәхмәт әйтәм синең изге күңелеңә. Ниләр генә бирсәм дә үз, котлап туган көнеңә. Башым иеп рәхмәт әйтәм синең изге күңелеңә. Мөмкин булса гөлләр булып үсәр идем юлына. Сиңа булаган назларымны үреп бирәм җырыма. Ниләр генә бирсәм дә үз, котлап туган көнеңә. Башым иеп рәхмәт әйтәм синең изге күңелеңә. Ниләр генә бирсәм дә үз, котлап туган көнеңә. Башым иеп рәхмәт әйтәм синең изге күңелеңә. Башым иеп рәхмәт әйтәм синең изге күңелеңә. Синең изге күңелеңә. Чираттагы кытлау хаты кабат Рима Закария кызы Халикова хөрмәтенә яңгырый. Матур юбилее белән ихластан аны Кулатка бистәсеннән кыдалары, Мавлютовлар гаиләсе, Марс Абдулкабирович һәм Расима Кәлимулловна, карт кыдагые Миләүшә Ибрагимовна һәм кыдашасы Венера гаиләсе белән кытлыйлар. Кыдагылар, алар кеше өчен бик якын туганга әвереләләр. Чөнки синең балаң аларны шулай ук әни дип якын күреп атый башлый. Менә кыдагыебыз Риммабыз да безнең өчен бик якын һәм кадерле. Ул балаларыбызны бер тигез күреп, оныгыбызны үстерешеп, безне хөрмәтләп, аралашып яши. Гомумән кыдагыебыз аз сүзле, ләкин бик олы йөрәкле, киң күңелле кеше. Аның шул кадәр эчке дөньясы матур, гомердә күңел рәнҗетеп авыр сүз әйтми. Бер кайчан начарлык теләп усал карамый ул. Безнең балаларның юлларын берләштергән язмышка без бик рәхмәтле. Аларга да бәхет теләп, кыдагыйга олы саулык, җан тынычлыгы теләп калабыз. Алтын юбилее белән кытлап, аңа ни теләгәннәре, ни сораганнары кабул булсын иде дибез. Мөмкинлек чыккан сайын, ешрак аралашып гомер итик. Бәхет дигән чәчәк бигрәк назлы. Аны үстерүләр шул авыр. Тоймабыз да, гомер дигәннәре үтеп китеп, артта ул калыр. Кыдагыйның кайчан барып кермә, кырган була тулы табыны. Юатырга сүзе дә табыла, гел тынычтай сыман бар җаны. Кытлап матур туган көне белән изге теләк телибез аңа. Бирсен Раббым озын-озын гомер, җитәрлек исәнлек тә сиңа. Шак каттырып тирә-юндәгеләр ис китәреп гөрләп яшәле.
30-дагы сыман дирләп янып, шәшкә булып матур яшнәле. Көндәшсеннәр дошман дигәннәре, шатлансыннар дуслар, туганнар. Синең сыман матур кешеләр ул тик 1000 елга берәү туганнар. Кадерле Рима Зәкәрьевна, кода-кодагыйларыгыз, гаиләсе сезгә олы бәхет, бетмәс түкәнмәс уңышлар теләп, бүләккә җыр юллылар. Кабул итеп алыгыз. Кадерле сеңелем, апабыз Рима Зәкәрия кызы Халикованы
матур, алтын юбилее белән ихластан яңа зимнит савылыннан апасы Расимә, Сызран шәһәреннән сеңелләре, Назыровлар гаиләсе, Наилә тормыш иптәше Илдус, Абсаттаровлар гаиләсе Гөлфия тормыш иптәше Дамир, Урта Терешка авылыннан Гимаддиновлар гаиләсе, Галия тормыш иптәше Илдар, барысы да балалары белән ихластан котлыйсыбыз килә. Тормыш ул бит зур бер спектакль. Рольләрне ни дәрәҗәдә уңышлы башкаруың, тамашаның ахыры ничек тәмамлануы синең үзеңнән, синең тирәдәге кешеләрдән, син тәрбияләгән балалардан тора. Кадерле кешебез Римма апабызга 50 ел буена бала, үсмер, хатын, килен, эшче, әни, кайнана, әби рольләрен башкарырга туры килә. Һәр кайсын тормышка ашырганда аның гаделлек, тырышлык, сабырлык, кыюлык кебек сыйфатлары алдан йөргән. Тормыш булгач, төрле хәлләр була. Якыннарының таянышы җитеп бетмәгән вакытларда, нахакка гаепләнеп, түземлеге бетеп төшенкелеккә бирелгән чакларда, сәламәтлеге аяктан йыккан авыр мизгелләрдә булгандыр. Ләкин ул иң әһәмиятлесе намусын югалтмаган, аны гомер буена саклап калган һәм Тормыш бабай дигән зур режиссер аның чыгышына дөрес бәя биреп, Шәхес дигән матур исем белән бүләкләгән. Якыныбыз, рөхсәт ит сине бу гүзәл бәйрәмең белән ихластан котларга. Җитте вакыт ял итеп, балалар, оныклар шатлыгы татырга. Гомере буе син зарлануны белмичә яши торган кеше. Бу алга таба да шулай булсын. Бар яктан да без синнән тик үрнәк кенә алып яшибез. Киләчәк көннәрең дә тынычлыкта гына узсын. Бәла-казалар барысы да сине уратып үтсеннәр. Июнь айында туыпсың, җылы кояшка төренеп, шуңадырла җир куеныннан чыккан чәчәктәй күренеп. Авыр сүзләр әйтә белми, кыенлык китермисең, бер кайчан бер авырлыклар кемгә дә җиткермисең. Таң калабыз, халкың синең алтын бәясе төсле. Бигрәкләр дә булдың әле син сабыр һәм дә көчле. Алга таба бәхет телик, ансы кирәк тормышта. Өстәвенә шатлык белән бирсен Ходай уңышта. Котлы булсын, матур узсын синең гомер бәйрәмең. Кабул ит без якыннардан җыр һәм теләк бәйләмен. Кадерле Римма апай, бар Насыровлар династиясыннан алдагы җырны кабул итегез. Бәхетле гомерләр алда көтсен.
Şatlıqları atqını birmə-bir Durmuş rəxətində, sağlıq bəxətində Yaşaygalı şulay birgə